Аяз абыйның бер сүзе бар иде. Татарның дия иде, ялгышы беләсезме нәрсәдә? Еврейләр, урыслар өстәл астына язалар. Тарихи романнарны. Шундый чорлар булды бит инде. Чыгарырга ярамады, өстәл астына. Һәм шлагбаум ачылганда тегеләр чыгарып калдыралар әйберләрен. Шлагбаум ачылганда татарның бер әйбере булмый ди. Язмаган өстәл астына. Әй, барыбер чыгармыйлар инде, барыбер бастырмыйлар инде дип, татарның өстәл астында әйбере юк чыгарырлык. Шлагбаум ачыла, еврейләр, урыслар чыгарып калдыралар, чит илләрдән кайтаралар менә дигән әсәрләрен. Ә татарның яшерен тарихы, яшерен әйберләре юк. Шуңа күрә без шытыр-шытыр тотынабыз язырга, аннан соң шлагбаум ябыла. Әле ярый татарча аңламыйлар, дим мин шушындый вакытта. Әле ярый тәрҗемәчесен, тәрҗемәсен сорамыйлар. Менә Аллаһ Тәгалә әйткән бит, бер-берегез белән яхшылыкта ярышыгыз дип, телнең хикмәтен сез белеп бетермисез, ди. Мин хәзер татар теленең хикмәтен беләм, бу кайбер әйберләрне яшерү өчен дә кирәк икән. Профессионал тарихчылар фәнни-популяр әйберләр дә язырга тиеш, Дамир. Кеше укый торган тел белән, халык егылып укый торган. Менә Миркасыйм абыйны егылып укыдык бит. Чөнки теле бар ие. Теманы белә идеме? Безгә кирәк әйберне бирде, безгә шушы геройларыбыз кирәк иде. Менә хәзер шу беренчедән тарихи романнар барсын. Кем язала, ничек язала, шулай язсын. Икенчедән, фәнни-популяр тарихчыларның әйберләре. Һәм өченчедән, Фэнтези темасы, маҗаралы тема, чөнки балалар, үсмерләр менә боларны укып утырмаска мөмкиннәр. Бу һәм зур тарихи әсәрләрдә әйтергә ярамаган һәм әйтсәң сине бөтен дөнья көлкегә күтәрергә мөмкин булган әйберләр бар. РЕН-ТВ телевидениесе күрсәтә аны. Шушыны менә монда салырга мөмкин.